Бу Казанның Шистай урамындагы ягулык салу станцияләренең берсе. Бүген бирдә белгечләр бензин үрнәген ала. Аны төрле күрсәткечләр буенча тикшереп чыгар өчен 3 литр ягулык кирәк. Номер пробы, марка топлива И-92К5. Үрнәкләргә менә шундый тамгалар да куела. Тик аларда ягулыкны кайсы урыннан алганны күрсәтмиләр. Бу тикшерү гадел башкарылсын өчен кирәк. Татарстанда ягулык тикшерү айлыгы узган атнада башлана. 99 ягулык салу станциясендә 196 үрнәк алынган инде. Әлегә гос таләпләренә туры килмәгән 3 очрак теркәлгән. Топливо не соответствует требованиям стандарта. Бензин үрнәкләре гос таләпләренә туры килмәгән очракта без ягулык салу станциясе җитәкчесенә хат юллыйбыз. Күрсәткечләр нормадан шактый аерылса, материалларны прокуратурага да җибәрәбез. Ягулык салу станциясеннән үрнәкләрне лабораториягә озаталар. Монда бензинның 5, дизель ягулыгының 7 төп күрсәткеченә бәя бирелә. Һәрберсе өчен аерым җиһазлар һәм алымнар кулланалар. Сераның күпме икәнен күләмен тикшерәбез. Ул бездән бернинди зависит итми инде. Прибор нәрсә бирә, нәрсә күрсәтә, таблода шуны язабыз инде. Әмнә монда бензинда сумала күләме ачыклана. Моның өчен бензинны махсус пробиркага салалар. Аның күләме 25 мл булырга тиеш. Һәм инде шушы стаканны менә шушы җайланмага урнаштыралар. Ярты сәгатьтән әлеге стаканны алгач, аның төбендә бензиндагы сумала кала. Һәм инде аннан чыгып, бензинга тиешле критерийлар буенча бәя бирәләр. Мондый тикшерү айлыклары республикада 2005 елдан бирле уздырыла. Ул вакытта хукук бозулар 20-30% күләмендә ачыкланган була. Узган ел бу күрсәткеч 2%ка гына кала. Бер ай эчендә 159 ягулык станциясе һәм 4 нефть базасын тикшерәләр. Гос таләпләренә бары тик 9 үрнәк туры килмәгән. Аның 5-се федераль ягулык салу станцияләренә карый. Барлык кимчелекләр дә төзәтелгән диярлек. Бу заправкаларга атнага 2 тапкыр кирип чыгам. Бензинның сыйфаты да ашый, бәяләре дә бик кулай, шуңарга күрә без шунда еш керәбез. Бензин белән бик канәгать, монда бик еш килеп йөрим. Соңгы елларда ягулык сыйфатыннан зарланучылар саны да кимегән. Узган ел бары тик 7 мөрәҗәгать кенә кабул ителгән. Бензинда күкерт күләменең күп булган очраклары бар дип белгечләр. Бу машинага зыян салмаса да, әйләнә тирәгә начар йогынты ясый. Дизель ягулыгы исә күпчелек очракта салкында куерырга мөмкин. Әгәр сез дизельный ягулыгында машинагыз булса, ул вакытта сезнең температура застывания кичерәк булса, ул сезнең ката да и машинагыз кабызмый и җыри алмый. Ул бик важный показатель. Республикада ягулык сыйфатына кагылышлы сорауларны кайнар элемтә телефоны буенча да кабул итәләр. Номеры экранда күрсәтелгән. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.